Hayırlı saatte hürmetli benim yaratkan Tuğan Tel telekanalının sır itip kine tapşırığın tamaşaçıları. Bugün sizge selamlarım tağı da koynarrak, tağı da yalqınrak. Çünkü biz bugün Tataristanda Qozan şəhərində yaşayız dostlarım. Sizin köplərinizin yaratkan şahsen özümnün bir hürmet etken hem sıklangan jirşim. Tataristan Respublikasının at kazangan artisti Sirine Zeyneddinovanың konsertında biz bugün. Tatlı жылы әңгәмәләр, һәр вакыттагыча эксклюзив кадрлар сезнең өчен дусларым. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Шулпан мәдәният үзәгендә шибез бүген Сирина Зайнетдинованың концертында, хөрмәтле дуслар, һәм инде сез яраткан сәхнә арты һәм инде сәхнәдәге артистның җыйну, кабатлау мизгилләре, репетицияләрне сез бит инде бик нык яратасыз. Шуңа күрә мин инде һәрвакыттагыча сезне шул дөньяга алып кирип китергә әзер. Шуңа күрә әйдәгез репетиция мизгилләренә бергәләп. Bizning uchun birinchidan Yoqtosh, Nurlat Yoqtoshligi ismidan biz bundani hurmat etib keldik. Albatta, bu vali Nurlat xalqi uchun g'ururlik. Endi albatta Tatar xalqi uchun u bizning mo'ngli jirchimiz, sanduqachimiz desak da bek durust bo'lar. Men qo'shilam, bek yaratam. Sirina menim uchun bek mo'ngli, bek kuchli jirchi. Sirina Zayneddinova mening uchun birinchidan do'st, ikkinchidan kollega, uchinchidan mo'ngli jirchimiz. Baribizda yaratgan, baribizda hurmat etgan. Mo'ngli jirchi. Ichidan ijodi bek o'shay, jirlari bek o'shay. Alдағы kunlarda da motor jirlar kutib qolamiz. Hürmetli Seyretip Kine Tapşırığın tamaşaçıları, sizin karşınızda bizning bek hürmet etken Tuğan Tel telekanalının kadirli konağı her bir tamaşada. Hem indi köplərinizin yaratıp ulgurgan çeşisi Tataristan Respublikasının at kazangan artisti Sirina Zayneddinova. Hayırlı kişler sizge Sirina. Hayırlı kişler olsun, hayırlı kişler Seyretip Kine Tapşırığı anı yaratıp qaravchi kadirli tamaşaçılarımız. Rahmet Sirina. Менә sizin сөйләгән тавышыгызны ишетеп, әймән интернет шундый моң дөньясына, рәхәтлек, тынычлык дөньясына күңелем сәяхәтне башлады инде. Гомумән сез холкыгыз буенча балачактан шундый тыныч, сабыр, акыллы, менә тыйнак инде идегезме? Чөнки мин беләм, без инде Солянка концертында аралашкан булды. Сирина ул һәр вакыт бер төрле тыныч, тыйнак, ягымлы, ачык шундый үзе. Дөрестән дә шулай. Кичкенә чактан инде үсмер чакка кадәр сәхнәгә чыкканча мин шундый тыйнак, ялчан, акыллы, инде күземне күтәреп күз белән эндәшергә дә, сөйләү түгел, күз белән эндәшү дә минем өчен бик оялу иде, тартыну иде. Ничектер ул безнең күрәсең инде минем табигатым белән, минем әнием дә, әтием дә шуның хәтлек бик акыллы, шуның хәтлек бик итәгатьле һәм тыйнаклар. Менә тыйнаклык буламы? Тыйнаклык алардан килгәндер дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә сөйләшүләрем дә шул аларның табигаты бит инде миңа моңлы бала итеп дөньяга китергәннәр. Икесе дә моңлы, икесе дә җырга, моңга гашык кешеләр. Шуңа күрә сөйләвем дә, җырлавым да күрәсең тыйнаклыгым да алардан. Демәк, сезгә шундый генетика белән дә бирелгән, бу тәрбия белән дә бирелгән. Бит менә бу Сирина тыйнаклык, артык шундый тыныч, холыклы булу шоу-бизнеста камаучаламыймы? Юк, минем усаллыгым да бар. Үзенә күрә эштә мин усаллык дип әйтмәсәм, ул үҗәтлек. Үҗәтлектер инде. Әйтәсе сүземне әйтә беләм, үземне яклый беләм. Инде әлбәттә мин менә эстрада, әйбәт сәхнә тормышында гайбәт сатуны яратмыйм. Гайбәт сатканым юк. Кешене гримеркаларда була, кайвакытта яшәп утырасың. Утырам тыңлап, кушылып, ул кешене сөйләмим. Һәм инде ничек дип әйтим, ул мин бит
2 ел гына сольный концертларым белән чыга башладым. Миңа инде 2нче ел, 3нче елга күчеп барабыз. 15 ел менә шушы Чулпан мәдәният үзәге инде эшләп киләбез. Казан шәһәр филармониясендә эшләп киләм. Инде мин бик бәхетле, хыялым чынга ашты. Үземнең сольный проектларым белән, үземнең төркемем белән, төркемемне барлап, үземнең командам белән эшләве ул үзе бер җырчы өчен бәхет инде. Чөнки үзең генә диңгездә yüзеп булмый. Руслар әйткәндә, один поле не воин. Бик дулкынландыргыч мизгелләр, хөрмәтле тамашачылар, концерт башланырга берничә генә минут кала. Сирина инде дулкынлана, Сирина инде җырларга әзерләнә. Русча сүз әйткәндә настраивается. Дибез бит без артистларыбыз наимы. Барда яхшы булыр дигән ышанычта калабыз без, чөнки инде Сиринаны миңа калса бернинди авыр җыр да куркытмый, бернинди тамашачылар да, чыгышлар да куркытмый. Тәҗрибә сәхнәдә ничә ел дидегез әле Сирина барлыгысы бергә? 20 ел җыела инде. 20 ел. Шуның 18-е сезнең дә шушы теге төркемнәр белән шушы мәдәният сараендагы чыгышларыбыз һәм икесе үзегезнең сольный. Әйе, Казан шәһәр филармониясендә эшләп һәм үземнең сольный проектларым белән менә чыга башладым. 2 ел, 3нче ел китте. Барлыгысы бергә 20 ел. Башланырга. Уңышлар телибез, уңышлар телибез. Сирина, чынлап та сез инде бик күп еллар хезмәт куйгансыз шушы бинага, Чулпан мәдәният сараенда. Шулай җырлап бит инде сез катнашкансыз бит концертларда. Ә менә үзегезнең генә шушылай итеп үз аллы төркемне булдырып, эстрадага чыгу авыр булдымы? Менә әлегесе таләпләр белән, әлеге шушындый берсеннән берсе көчле шоу программалар эшләгән артистлар арасында чыгып, танылып, үз урыныңны алу ничек бирелә сезгә? Әлбәттә, җиңелләрдән түгел. Аны сәхнәдә минем белән брат басып торган коллегалар да, җырчылар да алар беләләр. Сәхнәгә чыгу җиңелләрдән түгел. Әлбәттә, инде синең хит җырың булырга тиеш. Әле ул хит кына түгел, әле күп елларга эшләгән булып кала торган җыр булырга. Шулай ук инде син ихлас булып, мәхәббәт, тамашачының мәхәббәтен, әгәр алар белән бердән-бер сулышта булсаң, алар аша, йөрәгең аша, моңың аша аларга күпер табаласың икән. Җиңел ул. Җиңел, әмма ләкин әле бит Сирина Зәйнәдинова дип еллар күп дистәле еллар афишалар өлнеп тормаган. Шуңа күрә мин аларны әкренләп кенә күндереп киләм. Инде Аллага шөкер, менә бүген иртәгә концертыбыз, азагларыбыз тулы дип әйтәсе килә. Әмма инде димәк мин эшемнең нәтиҗәсе, командамның нәтиҗәсе бар дигән сүз. Димәк безгә алга, бар тик алга эшләргә генә. Сирина Зәйнәдинова минем өчен бик моңлы, бик добрый, бик шундый ягымлы, бик матур җырчы. Аның җырлары бик күңелгә бал булып воспринимается. Вот. И менә Агырчыдан минем апам кайтканы Рәсләпа. Ул инде бик Сирина Зәйнәдинованың концертына барам дип ашкынып, менә мине алып килде бүген концертка. Бик яратабыз, бик моңлы җырчы. Костәннәре чыга ул җырлаганда. Бик хөрмәт итәбез. Әле генә беренче чыгышымны ясап чыктым. Коллегам Рафаэль Якубов калды сәхнәдә. Ой, шундый рәхәт. Җылаплар да алдым, күлеп тә алдым, сөйнеп тә алдым, шатланып та алдым. Шундый мизгелләр әлегә киттем. Сез атабыз, икенче образын киргә сатабыз. Сиринаны шулай инде сер итеп кенә тапшыру дусларым, камаучаламый. Әйе, без аларга камаучаламый, без артистларыбызга, без бер-беребезне аңлап, бер дулкында эшлибез. Әлхәмдүлилләh, шөкер, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт, шундый мөмкинлекләр өчен. Сез инде аерылмагыз, дусларым, чөнки тапшыруыбыз һәрвакыттагыча һәммәсе үзенә бер тәмле һәм завыклы.
Рафаэль Якупов. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Ничек хәлләрегез? Ничек сезгә бүгенге энергетика? Аллага шөкер, тәртип, халык шуның кадәр мөлаем, җылы, каршы алалар. В общем, теге бер-бер белән обмен энергетики дип әйткәндә русча полный 100%. Әйтегез әле безгә сер итеп кенә Сирина Зәйнетдинованың концертында катнашу бәхете сезгә ни өчен һәм ничек татыды икән? Татыды гомумән без аның белән иҗатташ дуслар бердән берәйме. Инде мин Казан шәһәр филармониясына инде аяк басканда мин инде теге моңлы җырчылар теге күргән кеше. Гомумән Сиринаны күргәчтән инде мин хушым китте, исем китте дип әйтимме соң инде аның моңлы кабатланмас шушындай тавышы мөлдерәп аккан чишмә кебек. Ан кабатланмас бер кашанда. Һәм дә Сирина ул һәрбер кеше гомумән индивидуум. Аның кебек менә ул бриллиант кебек менә беркем булмаячак. Вот шуңа күрә мин Сиринага килгәндә инде гомумән иҗат җимешләре саятмыш әле бергә озын юллар хезмәт итәргә, халыкка хезмәт итәргә, матур җырлар белән бергәләп вперед. Алга, уңышлар сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда эксклюзив кадрларның берсе. Сирина Зәйнетдинованың әнисе Фатыйма ханым да бүген шундый матур, бәхетле һәм шул ук вакытта дулкынлану хисләре белән килгән аның концертына. Беренчедән хәерле кичләр сезгә, Фатыйма ханым. Хәерле кичләр. Рәхмәт сезгә шундый моңлы балага гомер бүләк иткәнегез өчен һәм аны шундый тыйнак, тауфиклы итеп тәрбияләгәнегез өчен. Чөнки Сиринаның үз-үзен тотышыннан сәхнә артында да, тормышта да мин аны хәзер беләм, ул шундый да инде мәрхәмәтле, кешелекле. Бу сыйфатлар сездән бирелгән дип аңладык без. Шулайдыр инде. Бер бала, бер әни тәрбиясе бит инде, ул ишесендә дә, Аллага шөкер, кызларым ишесе дә кешелеклеләр, ярдәмчеләр. Аллага шөкер, исән сау булсыннар. Сиринәгә инде иҗади уңышлар. Бу үрләрдән тагын да иске үрләргә үрмәләсен, абынмыйча, тайпылмыйча, исән имен, гаилә бәхет телим инде аларның һәммәсенә дә. Казан тамашасына хөрмәтле, кадерле затлы тамашачыга бик зур рәхмәтләрем. Һәрберсе дә сау-сәламәт булсыннар. Минем Сиринәмнең иҗади сәнгате белән сәнгатенә битараф калмаганнар өчен, аны зурлап килгәннәр өчен барсына да зур рәхмәт әйтәсем килә. Үзегезгә зур рәхмәт, Фатыйма ханым. Менә алай да әле Сиринаның бала чагына әйләнеп кайтасы килә. Әз генә булса да идегез әле шушы мизгелләргә дә әйләнеп кайтыйк. Менә ул иң сезнең өлкән балагыз бит, беренче мәхәббәт җимешегез әйме. Ул менә бала чагында да аның холкы шундый идеме? Тыныч, тыңнаучан, акыллы булгандыр артыгын. Йомшак бала инде, кыз арасында ул йомшаграк шундый. Кешенең хәленә керә белә торган. Ул аны ачулансаң да ул хәзер кайтып төшә инде, шундый йомшак күңелле бала инде ул минем. Ярдәмчел, бер вакытта да туганнарын ярдәм итеп тора, туганнарына ярдәмчел бала. Менә хатын-кызның яшен сорамыйлар, мин дә сезнең яшегезне сорарга җыенмыйм да. Алай да нишләп иртәрәк башламадым микән үзаллы шушы иҗат юлымны дигән уйлар сезнең күңелегезгә килеп китмиме? Беләсезме, җыр юлым ул минем тормышым белән бергә бәйле. Һәрбер мизгелем, минем тормышымның мизгелләре, ул һәрбер үткән баскыч, үткән юлларым, бүгенге көнем ул мин күңел халәтем, минем тормыш тәҗрибәм, минем ул вакытларда татар моңында катнашып, Рәшит Агапов конкурсларында катнашып, мине шундый мәртәбәле, шундый дәрәҗәле Казан шәһәр филармониясына солистка итеп кастингка дәштеләр. Әлбәттә, минем эшлисем килде. Мин бик югары сәнгатьне яратам.
югары сәнгатьне яратканга, монда бит инде бездә классик җырлар, шулай ук халыкчан җырлар, оркестрга без җырлыйбыз. Шулай ук без спектакльләр уйныйбыз, күп кенә чит телләргә чыгабыз. Бөтен дөнья татар конгрессы линиясе белән инде без юллары белән бик күп кенә төбәкләрдә үзебезнең милләттәшләребез белән күрештек. Минем өчен ул бик зур тәҗрибә булды. Рәхмәт, Сиринә Зәйнетдинова үзенең менә сольный концертлары алдына, сольный программалары белән үзенә бик нык база мәктәп алды дип әйтәсе килә инде. Мирас, репертуар җыелды, бик күп репертуар җыелды. Һәм минем тамашачыма әйтер фикерләрем җыелган. Мин сәхнәгә чыгам да, менә сәхнә артында дер-дер иттереп калтырап торам. Әйтерсең лә йөрәгем туктар кебек. Сәхнәгә чыгам да, тамашачыларны күргәч, ничек алар сине беренче килеп чыгуыңнан канатландырып күтәреп җибәрәләр, бөтен дулкынланың онытыла. Димәк, соң түгелдер. Бераз минем вакытым бардыр. Чөнки әйтерсең, менә тавыш инде, Аллага шөкер, күзләр тимәсен, яңгырап тора, күңелем җырлый, йөрәгем җырлый, җаным тәнем белән. Инде Илвинам да үсеп буйга җитте. Инде үз юлын сайлап эшләп килә. Айратым да сүз әйтмәгәч, айратым да мине ирем, иптәшем, минем иҗатыма канат истәп тора. Һәрбер җырыбызны бергәләп сайлап, бергәләп тыңлап командам белән шулай әйбит. Дөрестән дә мин бик бәхетле. Мин янымда, җыр юлымда шундый кешеләрем булганга. Син абынганда да, синең кулыңнан тотып, торгызып бастыралар да, әйдә, күп инде син бер урында басып тордың. Алга таба әйдә эшлибез дип, пенсиягә арысың, пенсиягә чыккач җырламассың, беләм арылгандыр дип тә әйтүче кешеләрем бар. Сирина Зәйнетдинованы инде күп еллар рәхәт итеп карыйбыз, киләбез концертларына. Бүгенге концерты супер. Фатыйма ханым, әмінә сезнең үзегезнең Сиринәнең репертуарында иң яратып тыңлаган җырыгыз бармы? Мин аның барлык җырында яраттым, кушылып җырлап утырам. Һәрбер җырларын, яңарак җырларын белеп тормыйм, элегрәк, баштанрак җырлаган җырларын яттан беләм. Менә сез әлегесе мизгелләрдә берәр куплетны я берәр припевны үзегезнең күңелегездә яшәгән җыр булсын ул, Сиринәнең репертуарыннан булсын ул, җырлап бирә алмассыз микән безнең Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары өчен? Үтте дә китте яшьлегем, үткәнен дә сизмәдем. Я үтемә дип, я китемә дип, үзем бер дә тыймадым. Әфәрин, Фатыйма ханым, мин инде шанам, телеэкраннарның теге ягында утырган безнең тамашачыларыбыз сезгә кул чаптылар. Без дә кул чабабыз сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, Сиринә өчен тагы да бер тапкыр зур рәхмәт. Үзегезгә дә хәерле, озын, бәрәкәтле гомерләр насыйп итсен Аллаһ Тәгаләкәй. Барчабызга да. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда безнең яраткан җырчыбыз Сиринә Зәйнетдинованың иң кече сеңлесе Изирә. Хәерле кичләр сезгә, Изирә. Хәерле кичләр сезгә дә. Изирә, сер итеп кенә әйтегез әле безгә. Сиринә нинди апа ул сезнең өчен? Нинди сыйфатлары белән сез аны сакланасыз? Бәлки кайсыр ягына аның нинди сыйфатларын үзегезгә тупларга өйрәнергә тырышасыздыр. Шуны дөресен сөйләгез безгә, ярыймы? Ну, минем апа ул бик шундый, как
мягкое облачко деп айтсам бола ма? Әйе. Шундай обволакивает, успокоит, когда надо, и натолкнет на что-то, да, там поддержит. Самое главное это бізге тірәгу. Бик. Апасыз минем көнем башланмай, мин апага шылдыратмасам минем уже көнем көн түгел, апа дип гел апа белән бергәләшеп, апалар белән икесе, минем ике апа. Вот. Мин иң кичкенәсе булгач инде, миңа олы апам бик тә Сирина апа инде. Бик якын. Ул минем икенче әни кебек дип тә әйтсәм. Булса дөрес булыр ул. Шулай дип әйтсәм. Анага да инде мин бик якын. Минсез тоже без контроля никак. Очень контролирующий она человек. Сыйфат. Вот. Не, шулай. Сез аны контрольдә тотарга тырышасызмы? Ул сезнеме? Ну, это обоюдно. Ике яклап тәйме? Яклап, да. Без, ну, білмеймін, ол психологическая травма деп әйтсәмме инде шундый теге. Біз бір-бірімізні білерге тиеш. Кая біз, нәрсә біз, әзгенә хәбәргә чыкмасаң, уже ничектерме, уже күңелдә тыныч. Нәрсәдер җитми кебек. Нәрсәдер җитми кебек, әйе. Ишетмәсәң, анда сообщение язышып алсак та, шылдыратышып алсак та, уже все нормально с ней, все, можно дальше жить дип барасың. Субханалла, мондай туганлык хисләренә кызыкмый мөмкин түгел. Аллаһ Тәгалә күзләреңә тибәсен, Аллаһ Тәгалә сакласын. Ә сез Изилә җырлый беләсезме аның кебек матур итеп? Беләм, но белмим дип тә, ну, белмим, ничектерме. Безне чагыштырып карыйсы килә. Чагыштырып карыйсы килә сезнең тавышларны, сезнең җырлау мөмкинчелекләрен. Әллә соң берәр куплет җырлап карыйбызмы Изилә? Кыен булмаса әгәр дә сезгә? Ауламның урамнары, бұрмалы су юллары. Сиринаны тәүге үзенең хәзер бит инде теге әйтәләр блог, әймен блогны тәмамлавыз белән котлыйбыз. Бу сезнең икенче блогыгыз булды һәм мин тәнәфескә тукталган мизгелләр. Сирина менә төркемегез турында шуңа җылы сүзләр әйтә. Сәйме һәм инде без дә игътибар иттек. Анда күпчелек Хания апа Фәрхинең төркемендәге эшләгән егетләр шулай бит. Ничек сез аны туплый алдыгыз, җыя алдыгыз, үзегезгә тарта алдыгыз аларны? Сез беләсезме, алар гомумән инде Хания апайның репертуарыннан бик соңгы бәхет. Шулай ук инде без Руслан Керамудинов белән бер җылы сүз дуэтка җырны алдык әйме. Һәм инде Карбураннар әле менә күптән түгел генә шундый ошатып, авторлары белән сөйләшеп, репертуарыма алдым. Киләсе сезонда алабызса без аны эшлибез, яңартабыз. Һәм алар бик сөйнәләр һәм эшләргә, аларга мөрәҗәгать иткәч, алар бик рәхәтләнеп яраталар. Минем үземдә алар бит шын профессионал артистлар. Аларның тәҗрибәләре игешеге юк. Менә әле генә Венера Рахатовна без планлаштырмаган идек. Әйе, инде тамашачы булып килде һәм сәхнәгә матур сүзләр әйтеп, тамашачы Венера Рахатовнадан җыр сорады. Туй күлмәге. Менә беләсезме, әзерләп куйсаң шулай матур булмас. Һәм безнең егетләр, төркемдәге егетләрем, инде музыкантларым туй күлмәген живойга bir әзерләмәгән килеш Венера Рахатовнага уйнадылар һәм Венера Рахатовна рәхәтләндереп алар белән чыгыш ясады. Менә ул профессионал булганнарына мин аларны бик яратам. Алар белән эшләве үзе бер бәхет һәм рәхәт. Хөрмәтле тамашачылар, эксклюзив кадрларның тагы да берсе. Сезнең каршыгызда Сирина Зәйнетдинованың хәләл җифете, тормыш иптәше Айрат әфәнде. Саумысыз, хәерле кичләр. Сез бүген инде Сирина янәшәсендә бит аны шулай куәтләп, аңнап, гомумән очып кына йөрисез. Гомумән сезнең гаиләдә Айрат абый ничек уйлыйсыз? Кем баш, сезме, Сиринамы? Мен инде. Сез ничек әйтәсез шулай була? Конечно. Сез аның гомумән Ол, конечно, шея. Кая бер куя да и шул була. Гомумән менә кеше буларак кайсы сыйфатлары белән сез аны сокланасыз? Она для меня, ну, как вот сказать, смотрите, прожили уже большое количество лет, очень много прожили, я ее знаю, в разных вообще ипостасях, в разных я ее знаю характерах. Она, ну, для меня, вот представьте, у нас был промежуток, когда мы 10 лет с ней жили, потом обратно сошлись. Ну, какая она может быть для меня? Она единственная для меня. Ну, вот одно единственное слово, единственное. Сез аны эстрадабызда 10 елдан соң ничек итеп күз алдыйсыз, ничек итеп күз алдына китерәсез Сиринаны һәм аның иҗатын?
Ну, в принципе, если, допустим, она для меня даже на сцене, даже не за сценой, она всегда для меня одна. Ну, нет у меня там какого-то различия, что она там на эстраде, еще что-то. Я смотрю на нее как на свою супругу, на свою единственную. Я смотрю на нее как на звезду, условно, или там, на какую-то там известную личность. Нет, она для меня одна, единственная, и поэтому, ну, как бы для меня нет никаких там различий на эстраде, на 10 лет, на 15 лет на эстраде. Я вижу то, что у нее сейчас все получается, у нее идет карьера в гору. Она молодец, она старается, она работает, она очень трудолюбивая, она очень любит свое дело и желаю всего самого наилучшего. Я буду ее во всех начинаниях поддерживать. Амин, шулай булсын. Гөлсиринәне аңлап кына, аңа терәк булып, һәрвакыт аның фикерләрен, уй-хисләрен аңлап кына сезгә яшәгән насыйп булсын. Без сезгә бәхетләр телибез. Рәхмәт, бик зур. Сирина Зәйнидова шын мәгънәсендә моң иясе име. Менә аның җырыннан мен рәхәтләнеп, ял итеп, менә искиткеч. Искиткеч җыр. Сирина Зәйнидова өчен моң иясе, моң алыйхасы. Без бик яратабыз. Һәрбер җырын шуның хәтлек. Менә бер ошамый дигән җырда юк. Бөтенесе шул хәтлек матур, шуның хәле күңелгә үтеп керә торган, һәрберсе шулай җентекләп сайланылган. Мәгънәле. Бик матур. Концерт костюмнары да, артистлары да шуның хәтлек матур концерт. Бик советуем, бик тәкъдим итәбез тамашачыларга. Килсеннәр. Әлбәттә, менә шын тамашачыларның фикерен җиткерәбез сезгә, хөрмәтле безнең Туган тел телеканалының сер типкән тапшыруын тамашачылары. Кайда, кайсы шәһәрдә, кайсы калада Сирина Зәйнетдинованың белдерүен күрәсез икән, игъланын концерт килә дип килми калмагыз. Һичшиксез килегез. Һичшиксез. Минем иҗатымны нәкъ менә үземне яраткан кебек иҗатымны яраткан кешеләрем бар. Мин алар өчен бик зур рәхмәтлемен. Әлбәттә, Аллага шөкер, әнием сау сәламәт. Әнием минем белән кая барсам да борчылып, әле хейтерлар язып җибәргән комментарийларны укып та, Әле алар да бар инде хәзер Сирина. Алар да булгалы, күбесенчә бик матур комментарийлар язалар. Мин дә шулай дип уйлыйм. Мин сезгә начарны язалардыр дип күз алдына да китерә алмыйм хәтта ки. Бәлки менә, беләсезме, ул минем иҗатыма кагылышлы түгелдер. Минем җырларыма кагылышлы түгел. Әмма ләкин минем тышкы кыяфәтемнән ниме кешеләр язалар. Кемгәдер күлмәк ошамый, кемгәдер төш арам ошамый, кемгәдер минем матур, менә шуны мөлдерәп пешкән сочный, булып пешкән персик гәүдәләрем ошамый. Менә бит дуслар, игътибар итегез әле, ничек итеп ул үзен тасвирлый. Тагын бер тапкыр кабатлый Гали Сирина, мөлдерәп пешкән персик ди үзенең буйсынын. Пешкән сочный персик. Ишеттегезме? Бу күп хатын кызларга миңа калса күңелләрен күтәреп җибәрердәй сүзләр булды. Әлбәттә. Менә ирем мине шулай булганым өчен ярата. Әлбәттә, сәхнә зауыклыкны, матурлыкны, ябыклыкны ярата инде. Шуңа күрә әнидән китеп бардык бит инде әйме. Әни борчылып, кызым кара шулай дип язып куйганнар. Кызым кара ничек итеп язып куйганнар. Җавап язасы килә. Әни, мин әйтәм, язма. Язалар икән, димәк, синең кызың Сиринәң кемгәдер кызык. Әйе. Кызык сыналар. Димәк, кызык сыналар. Хөрмәтле дуслар, безнең тапшыруыбыз шундый матур җылы Сиринәнең ичке дөньясына хас дулкыннарда дәвам итә. Һәм тагы да бер бик күркәм кешене сезгә танытасым килә. Бу инде шушы чибәр кыз Сирина Зәйнетдинованың кызы Эльвина була. Хәерле кичләр сиңа, Эльвина. Хәерле кичләр. Менә шушылай нинди матур дип елмаеп исәнләште ул сезнең белән минем белән әләйме. Шын шушында үзәккә килеп кергәч тә мин Чулпан мәдәният үзәгенә ул шундый матур итеп, шундый ачык итеп каршы алды. Һәм инде мин күреп торам, син әнingә бик ошагансың, Эльвина. Шулайдыр дип уйлыйм, әйе, барлык кешеләр әйтәләр, әнingә ошагансың. Мин дә шулай дип уйлыйм. Ичке дөньяң белән дә, шулай ук талантың белән дә. Менә сөйләп китәләр безнең тамашачыларга синең җыр-моңга ничек тартылганыңны, нинди уңышларга ирешүең, әлегесе көндә син шушы иҗат юлында нинди адымнар ясаганыңны. Ул сәләт инде миңа тумыштан бирелгән, әнидәндер дип уйлыйм, әби бабаемнан. Алар инде кичкенә чактан ук мине гармунда уйнарга өйрәттеләр, җыр-моңга. Менә без
кішкене чактан ук телевизорны ТНВ каналын кабыза идек тә, анда әнинең җырлары иде, шуңа әнигә кушылып, биеп, җырлап, шулай кичләрне үткәрдек без. Һәм хәзерге көндә инде мин музыка белән, иҗат белән бик каты итеп шөгыльләнәм. Хәзер мин Казан федераль университетында укыйм. И шунда мин хорның җитәкчесе булып урнашам, эшлим дип әйтеп булмый инде. Шөгыльләнәм. Менә киләсе атнага безнең студенческая весна булачак. Шуңа хәзер каты-каты итеп әзерләнәбез. Үз җырларымны язам, инглиз телендә язам күп итеп. Менә шундый кичкенә генә адымнар ясыйм үземнең карьерамда дип әйтсәм була. Сирина, менә һәрвакыт шундай тыйнак, акыллы фикерләр синдәйме? Башка концертларда ишетәм, күрәм, тоям син шу җылы энергетикаңны, тамашачыда шул ук сүзләрне дәлили. Синең менә бөтен булмышың. Бармы ул синең үзеңдә кичерә алмаган бер тискәре холыкларыңа? Үзеңә дә ошамаган берәр бармы синең якларың менә, холкыңның бер яклары, килешәлмәгән, эшләгән? Мин үзем бик әкрен кеше. Менә ничек кенә мин 5 сәгать алдан торырга мөмкин, әмма мин бары вакытында килеп җитә алмыйм. Соңга калам. Без бик ошашканбыз икән. Әйе. Шулай менә Роза, мин белмәдем. Менә шуңа күрә без бүген очрашканбыз да икән инде. Күрәсең, тоябыз бер-беребезне. Менә калган сыйфатларым барысы да ничектер күңелемә ятышлы. Менә шул гына инде. Мин соң ятам, иртә тора алам. Менә шуны гына ничек кенә инде хәзер бит 50-не вакладык, әйме? Әйе. Һәм үземне вакытында килергә өйрәтәлмим. Шуңа күрә куркам, вакытында чыкмамын, мин киттем. Все, озатабыз, Сиринаны озатабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда күпләребезнең яраткан, танылган автор башкаручы, яраткан җырчыбыз Гүзәлия. Хәерле кичләр, Гүзәлия. Хәерле кичләр. Менә мин Гүзәлия, сез һәм Сирина Зайнетдинова менә икегезне күз алдына китерсәм, миңа беләсезме нинди җыр килә? Кеше хатын-кызлар да җылыйлар менә. Шул җыр ничектер минем күңелемдә икегезне күз алдына китерә һәм ул җыр бик көчле җыр. Шулай ук сез иҗат иткән җыр һәм аны Сирина үзенең репертуарында беренчеләрдән булып сезнең җырыгызны шул җырлады. Гүзәлия, гомумән Сирина белән иҗатташлык, дуслык мөнәсәбәтләре качан башланды? Мин аның елын әйтә алмыйм, инде бер 5-6 ел элек мин анарга балалар дигән җырны иҗат иткән идем. Инде кичле хатын-кызлар ул бер 3-4 ел үткәннән соң гына туды. Әйе. Но менә сезнең күңелегездә күбрәк калган ул нишләптер. Ул менә чынлап та күңелдә калган җыр. Димәк, кичле хатын-кызлардан. Шуңадыр дип уйлыйм. Һәм елый торганнардан дип әйтергә кирәк. Кичле хатын-кызлар алар күбрәк елыйлар. Сез Үзегез күрсәтмиләр күз яшьләрен. Сез менә еш елыйсызмы, Гүзәлия, тормышыгызда? Буламы шундый мизгелләр менә? Үзегез генә калып рәхәтләнеп елап утырасыз? Мин үзем генә калганда бик елак кеше. Кешегә күрсәтмим елаганыма. Өйдә бик күп елыйм. Сирина, бер килгәч шундый канатланып килдек. Беренче тапкыр кешебез бит әле сезгә тапшырнайм. Сезне теге бөтен яклап тамашачыга якынайту нияте белән бирәктә Башкортстан тамашачыларына, чөнки озакламый Сиринаның концерты Уфада 10 апрельдә, дусларым, килми калмагыз. Районнарда шулай ук Сиринаның концертлары. Сез аның концертында булырга тиешсез. Әле сез тапшыру барышында бу концертның өлешләрен күреп тә кызыгып китерсез, Алла белсәм. Менә ошасы килә бар яклап та. Шәхси тормышыгызда бик кызыклы китап язарлык бит сезнең, Сирина. Беренче ир, икенче ир, аннан кабат тагы беренче ир. Шулай килеп чыкты. Мин дөрес әйтәмме, Сирина? Бу ничек бар шулай сөйлибез, Сирина? Шулай бит инде. Әйе, без Айратын белән Илгинамның әтисе белән. Әйе, бу беренче ир Айрат. Әйе, ул 10 елдан соң яңадан кушылдык. Әйе. Сирина, безнең аңлавыбызча, сез беренче ирегез белән аерылышу, ул сезнең холыкларыгыз туры килмәде, димәк. Шулай әйтәбез, дөрестән дә шулай булды ул. Әмма ләкин инде әйтәр бит беренче никах ул
күктән Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән беренче мәхәббәт, баламның әтисе. Шулай менә язмыш инде ул. Язмыш. Мин хәзерге минутта бик сөенәм инде. Без бергә барып битенчә бер-беребезне аңлашып яшибез. Һәм ул бит инде шулай гаилә корып яшәп алды сездә Сиринәме? Ә менә шушы үзегезнең ул гаиләләр белән элемтәләр бармы сезнең ирегезнең? Юк. Юк. Сезнең дә юк әле булып алган ирегез белән бит. Юк, элемтәләр без юк, үзең элемтәләр. Ачу шундый андай уйлар, ниятләр юкмы соң арагызда? Әллә теге тыныч кына бер-берегезне сез җибәрдегезме? Без тыныч кына бер-беребезне җибәрдек. Шуңа күрә бер инде уйлар, үткәлешләр юк дип әйтәс килә инде. Шуңа күрә Һәм беренче иренә кире кайтырга сезнең төп сәбәпчегез ул сезнең мәхәббәт җимешегез Эльвина булды бит инде. әйе. Без ничек, безне әйттегез бит инде, Эльвина безне кавыштырды яңадан дисәк тә була. Чөнки кинога барырга тиешләр иде. Эльвина сәбәпләр табып, дәресләрем күп дип әтисенә әйтә. Менә әнине чакырсыз, бәлки сез аралашып алырсыз. Барыбер сөйләр сүзләрегез бар бит инде. Минем тиздән чыгарылыш кичәселәре, әйе, уртак сөйләр сүзләрегез бардыр. Чөнки бит инде сез бер-берегезгә бер-берегезгә чит кешеләр түгел дип инде шулай итеп без аралаша һәм шуннан аралашып театрга кадәр барып сөйләштек һәм инде аңлавымча шунда аңлаштык. Без бит театрда соң кинотеатрдан сразу кушылмадык. Әлбәттә инде ул вакыт үткәч менә шулай бергә кушылып инде хәзер 5 еллар булгандыр без бергә яңадан. Әмма ләкин шул кинотеатрга бару мизгелләре барыбер дә сезнең элемтәләрнең яңарып китүенә зур өлеш кертте. Шундагы сөйләшүләр инде шулай бит Сирина? Әйе. Җылытты ул сезне, якынайтты шулай бит? Әйе. Хөрмәтле тамашачылар, без инде Сирина Зайнетдиновны бүген сезгә тамашачыларга якынрак танытыр өчен эшлибез. Һәм менә Гүзәлия сезгә шундый сорау бирәсе килә. Сез автор буларак Сиринаны нинди җырчы дип кабул итәсез? Ул сезнең җырларыгызны тамашачыларга ничек итеп җиткерә? Сезнең фикерләрегез ничек килә? Беләсезме, менә арттырмыйм да, киметмим дә, миңа Сирина әле масса күңелемендә танылмаган артист булганда да мине кызыксындыра иде ул. Мин аңарга үзенә дә сорау биргәнем бар. Мин Сирина, син затлы җырчы, моңлы җырчы, халыкчан җырчы. Нишләп синең продюсерың юк дигән сорау биргәнем. Шуннан соң гына менә балалар дигән җыр язуга мин аны Сиринәгә үзем тәкъдим иттем. Ул аны бик шатланып кабул итеп алды, җырлады. Ә бүгенге көндә инде минем өчен ул иң затлы җырчыларның берсе. Шун мәгънәсендә моң алихәсе ул. Әйтеп китик әле шушы мизгелләрдә Сирина чынлап та Уфа шәһәрендә датасын да әйтеп китсәк тагы да яхшырак булыр. 10 апрель көнне 10 апрель көнне Яшьләр сараенда менә шушы уйланылган, төпле фикере булган, һәрбер концертының мизгеле эчтәлекле мәгънәле булган. Ә инде үзенең күңел түрләреннән чыккан Сиринәнең шиксез моңын аны әйтеп бетергесез, ишетәсегез, күрәсегез килсә, рәхим итегез, дуслар. Сез бу концерттан читтә калырга тиеш түгелсез, Сирина. Шулай бит? Роза, белсәгез, мин шуны дулкынланам, чөнки Уфа тамашачылары миңа бик күп кенә интернет челтәрләрендә язалар. Сирина, районнарда булдыгыз, Уфаның үзенә килегезче дип. Мин дөрестән тәүге тапкыр булгач, дөрестән дә бит барыбер шундый дулкынлану хисләре били, чөнки март үтәдә китә, 10 апрельгә килеп җитә. Инде менә апрель айлары язлар безгә матур киләчәк алып килеп, матур язлар алып килеп, шулай моңлы кичләре безне бергә тамашачылар белән Башкортстан, Уфа тамашачылары белән бергә күрешергә насыйплар итсен иде. Мин аларны көтеп калам, сагынып калам. Alkışlar астында tamamlandı. Sirina Zaynet
Зайнетдинованың көшілі, мұңлы, халықшан, зиннәтлі концерті тамашасы. Hürmetli dostlarım, sizге тағы да шын көңілден әйтәсім келеді. Сирина Зайнетдинова концерті болған шәһәрләрдә, район үзәкләрендә, қалаларда сіз тамашашылар келмей қалмағыз. Чөнки сіз шын мәгънәсендә сыйфатлы, дәрәҗәле моң иленә сәяхәт итәчәксез. Әйе дусларым, төгәл бер генә атнага мин инде сезнең белән Роза Хәйрулла тапшырның авторы һәм алып баручысы сау булашам. Иң изге теләкләремне җиткерәм дусларым. Һәрвакыт җырмыңнан аерылмыйча, бер-берегезнең кадерләрен белеп, һәм Сирина Зайнетдиновандан килгән шундый җылы ихлас энергетикага күмелеп яшәгез. Һәммәгезгә дусларым.